Тапшырының алдагы матур кытлаулар концертын без Иске Кулатка бистәсендә гомер кичерүче Галия Гаяз кызы Ахметовага юллыйбыз. Бүген 26 март көнне аңа 50 яшь тула. Шул фырсаттан бар якыннары бергә җыелып, матур бәйрәм иртәсе оештырганнар. Беренчеләрдән булып, әнисе Наҗия Якубовна һәм улы Артур Алексеевич аңа үз җылы теләкләрен җиткерергә ашыгалар. Татлы кызым кичкенәдән үк мәрхәмәтле, йомшак күңелле бала булып үсте. Ул безнең пәйгамбәрләргә генә хас булган олы сабырлык иясе. Тыйнак, кадерледән кадерле. Ана кадерен аңлап, кадерләп яши. Гел хәл белешеп, кунакка кайтып, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп тора. Ул гомердә дә юк дип әйтми, киресенчә гел ярдәмгә ашыга. Галиям тормышын матурлап, әни дә булды. Син һәр вакыт яхшы күңелле, сабыр кешелекле, олы җанлы, ягымлы балам. Мин сине ихлас күңелемнән ихтирам итәм һәм яратам. Алдагы тормышың кайгы-хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балаңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Алтын алма кисәккәем. Галия кызым, шат бүген. Бәйрәм дигән матур хисләр биләгән аның күген. 50 яшь ул күп түгел бит. Бер туктап җырлап алу, яшь йөрәкне упкыннарга, рәхәткә төреп салу. Әкрен генә барысында син булдырып киләсең, якыннарга, туганнарга бар җылыңны бирәсең. Я бер Аллам, балакаем, бәхетле булып торсын, җылы оясында инде бары шатлыктан кырсын. Аны уңыш дигәннәре кайчан да ташламасын, бәла-каза, кайгы-хәсрәт ишекләр шакымасын. Сагышларга юлыкмыйча, сөенечләр татысын. Баш очында май кояшы һәр чак аның балкысын. Әни дип фәрештәләрне атылардыр. Әйе, фәрештәләрне. Чөнки аларныкы сыман әниемнең күңеле саф, куллары кычарга җитәрлек һәм киң дә йомшак та. Аның карашлары ләйсән яңгырдай җылы, тавышы чишмә чылтыравыдай ягымлы. Сөекле әнием, рөхсәт ит юбилей бәйрәмеңдә сиңа ихластан бар кылган игелекләрең өчен рәхмәт әйтергә. Мин беләм, ялгызыңа мине үстерү авыр булгандыр. Әгәр сине рәнҗетеп, вакытында авыр сүзләр әйткән булсам, гафу ит. Киләчәктә мин сиңа авырлыклар китермәскә тырышырмын. Әниемнең алтын куллары бер кайчан тынғы белми. Ул минем бик тырыш, бик уңган. Гел миңа ярдәм итә, һәм бу дөньяда бары балам өчен генә яшим дип әйтә. Мин аңа 1000 рәхмәтле кадерлем. Рәхмәт, әни, миңа гомер бирдең. Төн йокламый мине үстердең. Ялгыш кына ширләп киткән чакта балам диеп җылап өзелдең. Гафу ит син, әгәр икән ялгыш мин елаткан булсам тормышта. Төрле хәлләр булды газизыбыз, Ходай язган синең язмышта. Син гомердә авыр суламадың, зарланмадың биргән язмышка. Бүген газиз улың рәхмәт әйтә, яшә әле минем шатлыкка. Котлы булсын матур юбилеең, алар кабатланмый яңадан. Котлау белән кабул ит рәхмәтләр, түбән башын игән баладан. Хөрмәтле Галия Гаязовна, чын күңелдән бар теләкләргә кушылабыз һәм бүләккә матур җыр юллыйбыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы-хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы-хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа
Hudayımның yazmışımның бүләге Гөмірлікке сүйген ярым Ышанышлы тірәгім Сулмасын сүйгелібіз Сағыз жилер еттімәсін Ятлары сөзі кірмәсін Сулмасын сүйгелібіз Сағыз жилер еттімәсін Yatlары сөзі кірмәсін Гөміргейлер матур үтә Парлашып усаңына Сүрелмесі юялықыны Яратып тұрсаңына Тұрмыш юлар қатлаулы Ауыр шоқларыны жеңерге Бірге болық ғүмірге Тұрмыш юлар қатлаулы Ауыр шоқларыны жеңерге Бірге болық ғүмірге Бірге болық ғүмірге Галия Гаяз кызы Ахметованы алтын юбилейы белән чын күңелдән шулай ук энесе Рамил Гаяз улы Ахметов, тормыш иптәше Әлфия улы Руфил да котлап үз теләкләрен җиткерәләр. Гаиләдә иң өлкән бала булып минем кадерле апам туды. Ул кичкенәдән үк бик уңган булганга пешекче һөнәрен сайлады һәм гомере буе үз сайлавына тугрылыклы калып пешекче булып хезмәт итте. Бер ялгызы улы Артурны үстереп инде буй егет ясады. Әлбәттә, тырышлыклар күп куярга туры килде аңа. Шуңа да Ерак Себердә озак еллар хезмәт итте. Бүген дә пешекче булып Үзәк район хастаханәсендә эшләп килә. Кадерле апабыз, юбилеең белән котлыйбыз сине. Синнән дә якын, синнән дә тугры туганыбыз юктыр. Шуңа күрә сиңа чын күңелебездән киләчәктә дә үзеңдә булган гүзәл сыйфатларыңны сакларга телибез. Бәрәкәтле озын гомер, какшамас сәламәтлек, иман байлыгы телибез. Үстергән газиз балаңның җылы карашларын тыеп, аның бәхетенә куанып, сөенеп яшә. Бер Аллаһыбыз сиңа тән сихәтлеге насыйп итсен. Урының өйнең түрләрендә булсын. Синең сабырлыгың, тапкырлыгың, мәрхәмәтлелегең безнең барыбыз өчен дә үрнәк. Зур йөрәгең һәм ачык күңелең өчен рәхмәт сиңа. Барлык иң изге теләкләрең чынга ашсын. Бик бәхетле бул. Гомереңдә якты көннәр, юлларыңда яхшы кешеләр булсын. Гел шундый тырыш, ярдәмчел, игелекле, сәләтле булып кал. Рәхмәт сиңа шундый булганың өчен. Кайчан гына килеп керсәң дә син һәр вакытта шат күңелле, ачык йөзле һәм тормыштан канәгать. Тормыш матурлыгын күрә, сөенә беләсең. Син күп кешеләр өчен үрнәк, шундый булып калды. Яратабыз, сыкланабыз һәм хөрмәт итәбез. Бар туганнар, дуслар җыелышкан, кочакларда чәчәк бәйләме. Нинди истәлекле көн соң бүген, апабызның гомер бәйрәме. Чәчәк атсын синең гөлләрең, матур үтсен синең көннәрең. Якты булсын кичләр, төннәрең, изгелектә булсын телләрең. Нурлы булсын синең уйларың, туры булсын йөргән юлларың. Гынахсыз булсын кулларың, югалтма син иман нурларын. Озын булсын синең гомерең, моңаймасын синең күңелең. Исән булсын барча һәр кемең, шатлык белән үтсен һәр көнең. Хөрмәтле Галия Гаязовна, энегез гаиләсенең бар изге теләкләре чынга ашсын. Алар сайлаган җыр алда сезнең өчен яңгырый. Сүзләр күбәйде, апама барам әле. Бу дөнья мәшәкатеннән башымнан ашкан мәлле.
сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Җиләген киптерсәң Шәйгә тәмле кышларың Апамның куллары алтын Бигрәк тәмле ашларың Йөгереп каршы аласың Сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Йөгереп каршы аласың Сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Бәхетләр телимен Картайма ападырда Яшьлек сине һич җибәрми Матур бу шулай гелдә Йөгереп каршы аласың Сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Йөгереп каршы аласың Сорашып хәлләремне Апай адәмнәреңне Йөгереп каршы аласың Сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Йөгереп каршы аласың Сорашып хәлләремне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне әйтеп бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Бетерерлек түгел апай адәмнәреңне Ахметова Галия Гаяз кызын 50 яшьлек юбилее белән ихластан Иске Кулатка Үзәк район больницасының аш пешерү бүлегендә бергә хезмәт итүче дуслары Ардисланова Мәвлегөл Хусайновна, Джаббарова Руфия Мунировна, Арсланова Римма Камилевна, Каримова Найля Наримановна, Рахматуллина Сания Муратовна, Аббасова Равиля Мавиевна, Салихова Адиля Анвяровна һәм Мамадалиева София Джиганшевна котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Тормышта борчу шатлыкларны уртаклашып яшәрлек, көчле рухлы, нинди генә хәлләрдә дә өмет кояшын сүндерми яши белүче, һәр вакыт таяныч булырдай кайгыртучан, кадерле дустыбыз, сөекле хезмәттәшебез. Без синең ярдәмчеллегеңне, яхшылыгыңны кадерлибез. Сиңа бу икеләтә әйләнеп кайтуын телибез. Сәламәтлегең белән картлык көннәреңә җит. Көлү өчен сәбәп күп булсын. Әйәнәшәңдә бу шатлыкларыңны бүлешә алырдай якыннарың, балаң, дусларың, туганнарың, хезмәттәшләрең булсын иде. Иртәдән кичкә кадәр кәефең үзгәрмәсен. Шат, күңелле булып кал. Рәхмәт сиңа һәр чак аңлавың өчен. Безнең хезмәттәшебез бернинди эштән дә баш тартмый. Кайсы вакытта гына соралмыйк, ул рәхәтләнеп, яратып безгә ярдәм итә. Дустыбыз, хыялларың чынга ашсын, балаң шатландырып яшәсен. Без сине юбилеең белән котлап алга табада, шулай дуслык хисләрен югалтмыйча, бергә хезмәт итәргә, матур итеп, тату итеп яшәргә насыйп итсен дип теләп калабыз. Дустыбызның туган көне, бүген бәйрәм итәбез. Аңа теләкләрнең иң зур бәйләмнәрен бирәбез. Бәхетләрең бик күп булсын, саулыгың арта барсын, бөтен кайгы-борчуларың дускайым артта калсын. Синдәй дуслар сирәк була, без шат, бездә син барга. Насыйп итсен бу дөньяда тик бәхетле булырга. Озак яшә, исәнлектә шулай, җирдә шатлык, бәхет теләшеп.
дуслар түгел, күктә кошлар хәтта кайчагында куйсын көнләшеп. Тормыш юлын сикәлтәсез булсын, саулыгың булсын кырыштан. Гомер буе гел шатланып яшә, ләззәт алып шушы тормыштан. Хөрмәтле Галия Гаязовна, бар теләкләр чынга ашсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә, димә гомер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бик әздә, бик күптә шикелле, гомернең яртысын үткәнсең. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гомереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны үстәсен. Галия Гаяз кызы Ахметованы 50 яшьлек юбилейлы туган көне белән ихластан хезмәттәшләре, дуслары Галия Рязаповна Рафикова һәм Равиля Мавиевна котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Кадерле без, Галия Гаязовна, синең белән дус, туганнарда янәшә эшләп яшәдек.
күпне күрдек, күпне баштан бергә кичердек. Серләребез уртак булды. Кай җирләрдә генә йөртмәде безне бергә хезмәт иткән еллар. Сине без һәр вакыт олылап хөрмәтләдек. Шушы узган еллар, үткән еллар эчендә син үзеңне бар яктан да үрнәк алырлык кеше икәнлегеңне расладың. Нинди генә хәлләрдә дә сабыр кала, аек акыл белән эш итә, сүзеңдә тора белүең, принципиальлылыгың сине бүгенге ирешелгәнеңә китерде. Йөрәгең олы, күңелең киң. Тормышта күпме авырлыклар күрсәң дә сынмадың һәм сыгылмадың. Башыңны горур тотып эшли һәм яши бирдең. Синең алтын кулларыңнан пешкән бар ризыгыңда телеңне йотарлык тәмле. Син үзеңнең намуслы хезмәт итүең белән, чын дуслар мөнәсәбәтен саклап калуың белән безнең генә түгел, ә бик күп райондашларның да ихтирамын казана алдың. Сиңа 50 диеп күпсенеп торма. Бу гомернең бик матур чоры. Балаң янәшәдә бәхет һәм шатлык татып яшәргә насыплар кылсын. Ә без озын еллар аралашып яшик. Матур юбилеең котлы булсын дустыбыз. 50дәме, 50дә шатлык та күп, бәхет тә. Туры юлдан тайпылмадың, атламадың бер һич тә. Кирәк чакта ярдәм кулы суздың, шәфкатьле син һәрбер кешегә. Шуңа сине бар да яраталар, дус эшләрең йөри килгәләп. 50 яшың белән дускай, сәлам сиңа ихлас йөрәктән. Үткән юлың синең сырлы булган, дөнья шөкер күпкә өйрәткән. Кылган гамәлләрең иксез шиксез, үкенешкә калган эшләр бар. Өмет өчен әле кудрәтең бар, хыял өчен матур хисләр бар. Юл куймыйча сагышка, яшә дустыбыз шатлыкта. Бирешмичә картлыкка, уңыш истәп уңышка, кал син мәңге яшьлектә, 50 тулып шатлыкта. Хөрмәтле Галия Гаязовна, 50 яшьлек юбилеегыз көнне иң изге теләкләрне бергә кушып, дусларыгыз һәм элеккеге хезмәттәшләрегез матур җыр сезнең хөрмәтегезгә сайлаган. Без аны музыкаль сәлам итеп сезгә тапшырабыз. Айдагына йөрүсәк тә, тормышта дуслар кирәк. Танышлар бик күп булса да, чын дуслар була сирәк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Яшәү көчен кыен чакта, чын дуслар гына бирә. Бар яхшы дуслар гына синең хәлеңне белә. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Бергә булыйк, бердән булыйк, җырлап яшик дусларым. Сезнең белән бик күңелле булыр гомер юлларым. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк. Авыр чакта алтын киңәш, дуслардан була бүләк. Кайгыда да, шатлыкта да, тормышта дуслар кирәк.
чакта алтын киңәш дуслардан була бүләк. Авыр чакта алтын киңәш дуслардан була